Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Халыклар бердәмлеге көне алдыннан билимнәрне тикшерәләр. Бүген зур этнографик диктант халыкара мәгариф акциясе башлана. Салават күпере Торак микрорайонында чираттагы үй туйлары, Торак һәм шәһәр мөхтәҗ ителгән проекты буенча яңа фатир бирелде. Сәнгатькә багышланган гомер Камал театрында күренекле актер Илдар Хәйруллинның иҗат кичәсе узды. Салават күпере Торак микрорайонында чираттагы үй туйлары уза. Торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча Татарстанның 255 гаиләсе яңа фатир ачкычларын алды. Социаль ипотека программасы нигезендә яңа фатирга күченүчеләр арасында бюджет предприятиеләре хезмәткәрләре һәм яшь гаиләләр бар. Хәйруллиннар гаиләсе 2 бүлмәле яңа фатирга тулы составта керә. Икенче балалары тугач, тулай тракта аларга кысанга туры килгән. Яңа фатирны бергәләп ничек итеп планлаштыру, кая нинди җиһаз урнаштырасын ачыклыйлар. Тут будет 2 дивана, как раз по 2 розетки. Тут будет стол, как раз, чтобы делать уроки, чтобы играть там в игры. Оландыш Хәйруллина тулай тракта узган тормышның орта калуына шатланган. Гомуми сан үзелдән файдаланганнар 18 квадрат метрлы бүлмәдә яшәгәннәр. Яңа фатирда барысы өчен дә уңай шартлар булачак. Кеттек зак инде, наконец-то килеп җитте инде безнең дә чират. Вот. Шат инде. Хәзер карыйбыз, нитәбез. Кая ничек урнаштырырга. Бүлмәләр бу бүлмәне иң иркен бүлмәне балаларга дип ниттек инде. Аларның энергиялары күп, җирергә урыннары күп аларга. Шуңа күрә балалар да бик шат. Виктория Батманова да торак шартларын яхшырткан. Кызы Ева белән бергә яңа фатирны гына түгел, ә йорт янындагы балалар мәйданчыгында карадылар. Яшь гаиләләр өчен Салават күпере комплексында барлык шартлар да тудырылган. Балалар бакчалары, мәктәпләр һәм уеннар өчен мәйданчыклар бар. Көтелгән бик теге шундый әйбер инде. Бездә һаман җитеп бетми бит. Квартиралар, ниләр. На ирешкәс бик канагат инде, бик канагат. Субханалла. Аллаһа шөкер. Барлык фатирларда чиста, иркен сантехника, электр плитәләре һәм янгын сигнализациясе датчиклары белән җиһазландырылган. Торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча быел республикада барлыгы 130 йорт төзелеп бетәчәк. Татарстанның 5000 гаиләсе яңа фатир алачак. Фанис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Ялкын журналы балалар мәгълүмат басмалары арасында уздырылган волшебное слово бөтен Россия конкурсы җиңүчесе булды. Журнал югары сыйныф укучылары һәм абитуриентлар өчен иң яхшы журнал номинациясендә җиңү яулады. 2020 елда волшебное слово конкурсына Россиянең 33 төбәгеннән Беларусь Республикасыннан 140 гариза килгән. Моның кадәр катнашучы әлеге конкурс өчен рекордлы булган. Волшебное слово конкурсы басма матбугат предприятиеләре союзы тарафыннан Матбугат һәм массакүләм мәгълүмат чаралары федераль агентлыгы ярдәме белән инде 6нчы ел уздырыла. Әлеге конкурс балалар өчен иң яхшы газета журналларны барлап кына калмый, ә балалар матбугатының үсеш юнәлешләрен билгеләргә, яшь матбугат чараларына яңа брендлар үсешенә өлеш кертергә һәм балалар, яшүсмерләр арасында басма матбугатны укуны популярлаштыруга булыша. Соңгы арада татар блогерлары эшчәнлеге җанланып китте. Моңа дәлил шушы көннәрдә Мәскәү татар штабы тарафыннан үткәрелгән блогерлар форумы. Тулырак киләсе язмада. Татар яшьләре штабы 2020 елның апрелендә барлыкка килә. Аның төп максаты Мәскәүдә татар телен һәм мәдәниятын саклау. Ярты ел эчендә Мәскәүдә һәм төбәкләрдә дистәләгән чаралар, очрашулар үткәрелгән. Оешма бөтен дөнья буйлап 1000нән артык актив подписчик җыйган. Аларның яңалыклары Россия һәм Татарстанның зур порталларында чыга. Чарада сәясәт, җәмәгать эшчеләре, мәдәният хезмәткәрләре чыгыш ясады. Соңгы 7-8 ел бик зур игътибар хәзер бирәбез социаль челтәрләргә. Без алдык 150 кеше
активистлар безнең, шул 150 кешене без хәзер өйрәттек. И шул 150 кешенең, ну, безнең кайберсенең 5000, кайберсенең 10000, кайберсенең 20000 дә шулай итеп без информацияны, любой информацияны көнгә тараталабыз 3 миллион кешегә. Татарстанда оештырган шара зур мәгънәгә ия, чөнки бу яшьләр белән улы яшьтәге милли җанлы кешеләрне берләштерү ул гаять зур һәм әһәмиятле әйбер. Хәзер инде газета укымый кеше, хәзер күбрәк интернетта, хәтта пенсионерлар, карт кешеләр шуңа күрә. Менә бу әйбергә игътибар итү һәм инде аңа аеруча басым ясау бик тә кирәк. 4-5 ай элек безнең штабта инде инициативный яшь җегетләр, аларга 21-22 яшь, алар оештырдылар штаб татарской молодежи. Бүген аларны карайлар көнгә 10,000 кеше. Блогер яңа көчле тәэсир итү форматы һәм җәмгыятьне үзгәртүдә идеологик корал булып тора, ди татар яшьләре лидеры Тахир Мөхәммәддинов. Алия Галиуллина, Ирик Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Кайгылы хәбәр. Танылган журналист, Юлдаш газетасының баш мөхәррире Ранис Рәхимҗан улы Газизов вафат булды. Аңа 61 яшь иде. Мәрхүмнең гаиләсенең, якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Ранис Газизов Буа районы Кыр Тәвгилдесе авылында туа. Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлагач, Буа район газетасында эшли. Шуннан соң хезмәтен Татарстан журналында, Социалистик Татарстан газетасында дәвам итә. 92 елдан Юлдаш газетасы мөхәррире булып эшләде. Ранис Газизов бүген Казан янындагы Курган зиратында җирләнәчәк. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдар Хәйруллинның 70 яшьлек юбилее уңаеннан Камал театрында юбилей кичәсе узды. Әлеге истәлекле чараның ничек үткәнен хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Илдар Хәйруллинның иҗат кичәсеннән махсус репортаж. Сәхнәдә ул карак та, шагыйрь дә, идегәй дә, әле тагын 100дән артык исеме бар. Ә тормышта татар театры тамашачысының яраткан артисты Илдар Хәйруллин. Шушы көннәрдә юбилей уңаеннан 50 еллык иҗатына күз салып, үткәннәрне барлап, бүгенге уңышлары белән уртаклашты. Бәйрәм күңелле, вакыйга шатлыклы вакыйга. Ләкин бүген миңа бераз яман суда, җитди залда әтием белән әнием утырмыйлар. Сәхнәдә кадерле укытучыларым Марсель абый Сәлимҗанов, Рифхат абый Бикчантаев, Асия Хәйруллина, шәхсенем Әсфандияровлар юк. Бу бәйрәмне аларга күрсәтмәкче идем. Аларның монда катнашуын теләгән идем. Теләсә кайсы артист әйбәт язылган пьесада әйбәт рольләр иҗат итәргә тели. Мансур Галиҗевның Исәнмесез пьесасы буенча куелган спектаклендәге ролен Илдар Хәйруллин нәкъ шундыйларның берсе дип саный. Мен ойлайм, маңа хәтле менә уйнаган спектакльләребезне караганыбыз бар, караган кешеләр белән аралашканым бар. Бөтенсе әйтәләр, спектакльдән чыгып узак кына берничә көн уйланып йөрдем дип. Илдар Хәйруллин бик җитди актер, бик тирән актер. Һәм әйтәсем килә, менә без актерларның сыйфатларын юбилейында сөйлибез. Мин әйтер идем, иң төп сыйфат уйладым, әлбәттә ул Илдар абыйның җаваплылык. Аның кебек җаваплы кешене мин белмим. Исәнмесез туганнар. Ярты гасыр бергә эшләгән иҗат коллективының да чыгышы истә калырлык, нәкъ камалларча булды. 70 яшькә җитсәгез дә, әле сез тфу-тфу ничего. Егетләрнең егетесез. Ах, аппетитный мачо. Илдар Хәйруллин хәләл җифете Алсу Гайнуллина белән Искәндәр Хәйруллинны тәрбияләгәннәре өчен генә дә татарның асыл шәхесләре итеп кабул ителер иде. Ә алар өчесе дә бер үк сәхнәдә иҗат итә. Өчесе дә тамашачыга тансык. Күптән түгел интернет киңлекләрендә әле проекты дөнья күрде. Тапшыруның беренче кунагы Татарстанның дәүләт киңәшчесе, беренче президенты Минтимер Шәймиев Хәйруллиннар гаиләсенә югары бәя бирде. Навет карап кына торырлыклар, Аллага шөкер. Тарихыбыз театрына инде Алсу белән Илдарның килеп керүе ул үзе бер бәхет. Искәндәрнең булуы тагын да зур бәхет.
Илдар Хайруллин китап журналларны чиратлашып укыган. Укый-укый китап таушалы беткән чир буласы. Шуңа да ул телгә, сүзгә үтә дә игътибарлы. Күп укый һәм аның бу тормышка үзенең карашы бар. Нинди генә сорау белән килсәң дә, һәрбер сорауга ул җавап бирә. Театр тарихы турында да, шул ук вакытта спектакльләрнең язмышы турында да ул безнең теге музейдагы экскурсоводлар кебек бик озаклап, тирәнтен сөйләргә мөмкин. Беләсезме, без Марсель абый, Сәлимҗанов, Рәфкать Бикчәнтәев җыган беренче татар курсы идек. Менә мин күз алдымнан китерәм. Без 25 кешегә якын укучылардан бүгенге көндә иң уңышлы булып, исән-сау булып, бәхетле, язмышлы булып сәхнәдә иҗат иткән шул бер Илдар калган икән безнең. Чынлап та кеше маймылдан yoralганмы? Шулай диләр бит. Булыр да. Кешенең маймылдан yoralганына ышанырсың да шул. Икенче дөньяда 50 күпме ямсыз кешеләр бар. Тамашачы өчен Илдар Хайруллин режиссер буларак та таныш. 46 ел буе театр училищесына шәкертләр тәрбияли. Күрәсең, мәңге яшь булып калу сире дә яшьләр арасында яшәреп йөрүдән киләдер. Сәхнәгә зур тормышка Илдар Хайруллин юллама биргән яшьләр дә чыкты. Гадәттәгечә шушы чараларга хас булган рәсми чыгышлар, тәбрикләүләр өлешедә булды. Сезне чын күңелдән мәдәният министрлыгы исеменнән котлыйм. Үз чыгышында иҗат кичәсенә килүчеләргә гасырлар буе сакланып килгән татар телебезне киләчәк буңа да тиешле дәрәҗәдә тапшырсак иде дип кат-кат искәртте. Милләт парвар кешеләр генә әнә шулай милләт язмышын кайтырта. Мәхәббәттән, бер-беребезнең кадерен белүдән, яратудан шулай җитәкләшеп яши. Айзилә Батырханова, Эльвира Җамалетдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Быел зур этнографик диктант халыкара мәгариф акциясе 5-нче тапкыр уза. Акция онлайн режимда бүген башлана һәм 8 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Диктант Россиядә яшәүче төрле халыклар турындагы этнографик белемнәр дәрәҗәсен бәяләү мөмкинлеген бирә. Халыклар бердәмлеге, милләтара иминлек һәм килешү мәсьәләләренә игътибарны күбрәк җәлеп итәргә булыша. Диктант язуда Россиядә һәм чит илләрдә яшәүчеләр катнаша ала. Быел рәсми сайт һәм биремнәр инглиз, испан телләренә дә тәрҗемә ителгән. Зур этнографик диктант биремнәре рәсми сайтта урнаштырылган. Диктант 100 балл белән бәяләнә. Ул 45 минутта язылырга тиеш. Исегезгә төшерәм, узган ел Татарстанда диктантны барлык 45 муниципаль берләшмәдә 105 мәйданчыкта, ә Казанда 13 урында язганнар иде. Тиздән Казанда яшьләргә багышланган Таба дип аталган фестиваль була. Бу хакта Татар-информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә әйтелде. Форумның төп максаты яңа үсеш өчен платформалар булдыру, иҗади юнәлеш бию һәм җыр белән үрелеп бара. Шулай ук татар орнаменты нигезендә тегелгән кием тәкъдир ителә. Фестивальдә 200-дән артык кеше катнашыр дип көтелә. Таба дигән ул русча сковородка диелә. Шулаймы? Ә без проектларны туплап, Табада прожарка дип әйтәбез шул проектларны. Таба ул русча әйтсәк, ул найти, поиск. Таба форумында без төрле проектлар излибез. Татарстанның иң яхшы комбайнчылары конкурсында җиңүчеләр ачыкланды. Конкурста җиңүчеләрнең тулы исемлеген Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы сайтында карарга мөмкин. Быел министрлыкның конкурс комиссиясе иң күп суктырылган ашлык һәм иң күп чабылган мәйдан күрсәткечләре буенча 200 җиңүчене билгеләде. Комбайнчыларга 100 мең сум акча бирелә. Конкурста төрле комбайннарда эшләгән 1436 кеше катнашкан. Республиканың иң яхшы комбайнчыларын ачыклау өчен министрлык тарафыннан даими мониторинг алып барылды. Уракта катнашучылар турында мәгълүмат министрлыкның рәсми сайтында басылып чыкты һәм урып җыю кампаниясе дәвамында яңартылды.
Татарстан радиосының шираттағы иртәнге туры эфир тапшыруы республикада ветеринария өлкәсендәге эпидемиологик вәзгыятькә багышланды. Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе урынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин кыш гриппы, башка инфекцион авыруларга каршы көрәш чаралары, хайваннарга вакцина ясау, масса күләм идентификацияләү урыннарда ветеринария таләпләренең үтәлеше белән таныштырды. Радио тыңлаучыларны борчыган актуаль сорауларга җаваплар бирде. Актуаль әңгәмә сәхифәсендә дә көнүзәк шушы мәсьәләләргә тукталырбыз. Хәерле иртә, Габделхак Усманович. Хәерле иртәләр. Кыш гриппы таралу куркынычы ни дәрәҗәдә, нинди саклык чаралары күрелә? 10 регион бу җир буенча неболопалышный дип әйтәбез инде. Кызганычка каршы безнең республикага бу вирус килеп керде. Ул баштан безнең булды Буа районында, анда күмәк хуҗалык Хайруллов үзенең ул традицион рәвештә инде бер 15 еллап казлар үстерә торган булган, җәйкене җәй башында ала да, көскене ул казларны суя инде. Куядыр 1000 баш тирәсе каз бик күпләп үлә башлагач, безгә ветеринария хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итте, лабораториядә менә бу высокопатогенный птичий грипп дип әйтәбез инде, шул билгеле булды. Аннан соң күп вакыт үтмичә Чүпрәле районы белән Мислим районында бер көндә билгеле булды бу кыш гриппы. Бу шергә каршы безнең нәрсәләр эшләнәсең дип сорауга мин әйтеп китер идем. Безнең бит инде бар кышчылык буенча бу теге промышленный птицеводство дип әйтәбез инде. Алар билгеле ябык режимда эшлиләр, анда керә торган техника, дезинфекцион чаралар үткәреп кенә кертәләр кешеләр, анда теге санпропусник дип атала торган урын бар, шунда юынып, киемнәрен алыштырып керәләр. Монда безнең бу птицеводство, птицефабрикалар безнең сакланган дип әйтергә кирәк. Безнең сакланмаган урын бу шәхси хуҗалыклар. Алар бит инде ачык рәвештә асрыйлар, анда әйтеп киттем бит инде бу җирне ияртүчеләр 42 кешеләр, анда шул ук каргалар да, галклар да, чыпчыклар да, үрдәкләр дә утырган икән, кая кыш, кая анда кышның ризыгы бар, шунда без күреп беләбез, монда 42 кешеләр утыра. Алар бу җирне, вирусны электрергә мөмкиннәр. Шуңа күрә әйтер идем мен, хәзер безнең бит инде традицион ул теге ноябрь айында, декабрь айында казлар, үрдәкләр суела иде. Иң беренче ул теге кар барлыкка килгәннән соң суела. Хәзер кар яуганны көтәргә кирәкме? Тиз арада казларны, үрдәкләрне суярга кирәк. Аның ашарга дигән хәзер бит кар базында кемдә сакламый, шул ларилар дип әйтәбез, морозильникларга урнаштырып куярга кирәк. Безнең хәзер традицион рәвештә дип әйтәбез инде, социаль ярмаркалар, ярминкәләр бара. Сатырга дигән шунда сатырга кирәк. Әгәр вирус эләксә, аннан соң бер башында сатырга ярамый торган була. Монда шер таралмас өчен тиз арада ул каз үрдәкләрне яндырырга туры киләчәк. Шуңа күрә кабатлап әйтәм, каз үрдәкләрне тиз арада суярга кирәк. Ширле кыш итен яшереп сатучыларга нинди җәза каралган? Бу сатучыларның бит инде без беләбез, аларның ветеринар белешмәләре булырга тиеш. Әгәр башка регионнардан малны, кышны алып кайткан булсалар, аларның безнең главный управление ветеринариядан алынган рөхсәтләре булырга тиеш. Әгәр бу булмаса, ветеринар белешмәләре булмаса, монда закон нигезендә штраф каралган. Ул бу чиракта әйтәбез инде, кызганычка каршы монда штраф күп түгел. Ул бу чиракта республикага мондай ягышлы җирләр кермәсен өчен, әгәр штрафлар күбрәк булса да бик яхшы булыр иде. Көньяк районнарда Африка дуңгыз чумасы үтеп керү куркынычыннан ничек сакланырга? Бу бик дөрес бу сорау. Безнең бу кыш гриппыннан башка Рәсәйдә бик күп
черлер безгә куркыныч яный бу черләрдән әйтеп китәм инде менә яшур чире 60-нчы елларда республикада бу яшур чире бик күп булган, бруцеллез чире яшур буенча бүгенге секендә Россия буенча 32 регион неблагополучный дип әйтәбез инде. Бу кешеләр дә орта торган чир. Безнең республика Алла сакласын бу чир керсә, аннан соң без бит инде Россиядә эшлибез 635-нче приказы Минсельхоз Российской Федерацияның ул Минюста утверждателен, бу уже закон дигән сүз. Ул атала о регионализация ул приказ. Шул приказ негезендә аннан соң әгәр безнең республикабыз яшур буенча неблагополучный әйләнсә, без аннан соң продукцияны күрше регионнарга да җибәрә алмый торган булабыз. Бу безгә экономический яктан бик зур аңлыйсыз инде куркыныч китерә. Африка чумасы дуңгызлардагы бу чир Россиядә бик каты таралды. Ул безнең карантин режимында күрше Самара өлкәсендә, анда бүгенге секендә 13 населенный пункт дип әйтәбез инде, анда карантин салынган, анда Самарада губернаторның постановлениесе буенча ЧС, чрезвычайная ситуация игълан ителгән. Анда ситуация әйтәбез инде неуправляемый дип әйтергә кирәк. Самара безнең белән күрше генә. Бу Африка чумасын таратучылар безнең Кабан дуңгызлары. Шуңа күрә Кабан дуңгызларын әйтәләр инде специалистлар ул көненә 80 чакрым юл узады. Моны кермәсен өчен безнең инде 5 район республикада Самара белән чикләшә. Анда теге кабаннарны ату бара, куркыту бара. Куркыту нәрсә ул? Границада бигрәк тә кич мылтыктан аталар, кичке тавыш еракка бара дип әйтәләр. Бу теге Самара өлкәсенең кабаннары куркып безгә республика кермәсен өчен шулай эшләнә. Безнең бит инде республикада 2 миллион дуңгыз бар. Шуңа күрә безгә бу 2 миллион дуңгызны республикада булган саклап калар өчен бөтен эшләрне дә эшләргә кирәк. Алар ябык режимда булырга эшләргә тиешләр. Бу теге зур оешмалар, предприятиялар. Шәхси хуҗалыктагы дуңгызлар аларны ябып асрарга кирәк. Кабаннар белән контакт булмаска тиеш. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Безнең сорауларга Татарстан министрлар кабинетының баш ветеринария идарәсе җитәкчесе орынбасары Габделхак Усман улы Мутыйгуллин җавап бирде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт, исән-имин булыгыз.